Турыдан-туры тәрҗемәсе китап кисү үзе Пушкин заманнарыннан ук билгеле. Кул эшләнмәләренең бер төре булган скрапбукинг ярдәмендә блокнотлар да, китаплар да, хәтта төрле тартмачыклар һәм комодлар да ясап була. Эта поделка называется «Чайный домик». Бу шәй йорты дип атала. Монда шәй пакетлары кую урыны да бар. Бу рәсем аның шәй йорты икәнен аңлата. Заварку сюда. Тәкъдим ителгән күргәзмәдәге барлык әйберләрнең авторы 8 яшьлек Валерия. Скрапбукинг белән беренче тапкыр көз көне балалар китапханәсендә таныша ул. Бүген түгәрәккә унлап бала йөри. Сама занималась скрапбукингом, сама делала те же Мин үземдә скрапбукинг белән шөгыльләндем. Тартмачыклар, календарьлар ясадым. Җәй көне күргәзмә оештыргач кызлар кызыксынып китте. Шулай итеп түгәрәк оештырдык. Бары бер проблема. Нурлатта скрапбукинг өчен материаллар аз. Стразалар, кәгазьләр, төрле материалларны эшкә җыябыз. приходить, активно участвовать. Бүгенге дәрес темасы куен дәфтәре ясау. Картон, төсле кәгазь, токума кисәге һәм берничә сәгатьлек тырышлык нәтиҗәсендә кибеттәгедән бер дә ким булмаган әйбер килеп чыга. Үз кулларың белән ясалганга эксклюзив та әле. Мы делали органайзер такой большой, чтобы туда... Без зур органайзер ясадык. Аңа кәгазьләр, карандашлар, төрле вак-төяк куе була. Бу бик җайлы. Шулай ук төрле тартмачыклар ясадык. Алар да көнкүрештә бик файдалы. Моннан тыш фотолар өчен альбом ясадык. Ул минем энемә бик ошады. Коробочки различные. Скрапбукинг китапханәгә балаларны күбрәк җәлеп итү алымы булып та хезмәт итә. Бүлмәләрнең берсен бизәп торган шкаф-паровозга да шул роль йөкләнгән. Матур җиһаз булудан тыш ул бик функциональ диләр китапханәчеләр. Мебель это поступило благодаря республиканской Бу җиһаз китапханә эше республика программасы буенча бирелде. Биредә балаларга бик уңай. Алар китап сайлагач утырып укыйлар. Бик җайлы, матур. Мондый җиһаз кычытканлы, зирекле, Аксумла авылы китапханәләренә дә тапшырылды. Уңайлы заманча мобиль. Китапханә күптән инде бары китап уку урыны гына булудан туктады. Хәзер әле әнә кирәкле әдәбият артыннан килгәч, файдалы һәм кызыклы шөгыльне дә үзләштереп була.